Коронавирус белән безнең җир шарында бүгенге көндә эпидобстановка бик тыгыз. Шуңа күрә инде бөтен ил күләмендә һәм инде үзебезнең район җирлегендә дә шушы авыруны булдырмай калу чаралары буенча аеруча мероприятиялар, бик күп мероприятиялар башкарыла һәм инде иң беренчедән инде безнең чит илдән кайткан һәрбер кеше бүгенге көндә кайсы илдән кайтуына карамыйча безгә Роспотребнадзорга хәбәргә чыгарга тиеш һәм инде кайчан кайткан, нинди рейс белән кайдан кайткан, шул көннән границаны үткән вакыттан 14 көн буена алар медицинский наблюдениедә булалар. Без инде больницага предписание бирәбез һәм предписание нигезендә һәр көнне аларның тән температурасын, гомуми состояниесын карыйлар һәм инде без көн сайын ул кешеләр белән отчитываться итеп, алар безгә хәбәр итеп торалар. Шуңа күрә инде һәм усиленный безнең сандыз режим, һәр көнне бара торган безнең шәхси гигиена кагыйдәләрен һәр вакыт үтәү, шул ук вакытта инде җилләтү режимы, санитар чистарту һәм безнең масса күләм мероприятиялар шикләтелде, күчерелде һәм шул ук вакытта инде 65 яшьтән югары булган безнең һәм инде хроник авырулары булган кешеләргә урамнарга чыгып һәм инде кибетләргә йөрү шикләтелә, чөнки бу авыру шушы яшьтәге иммунитеты какшаган кешеләр аңа аеруча бирүче. Без инде һәрбер кешегә дә әгәр дә кем балалары яки оныклары шул ук вакытта үзләре чит илдән кайталар икән, безгә 30962 телефоны аша хәбәргә чыгарга тиешләр һәм инде яки урындагы фельдшерлык пунктына яки гомум практик табибына мөрәҗәгать итәргә тиешләр. Анализлар алына ул кешеләрдән. Бу инде чит илдә мин андый авыру белән очрашмадым дип әйтеп булмый, чөнки ул авыруны йөртүчеләр белән бер аэропортта һәм бер самолетта булырга мөмкиннәр. Шуңа күрә инде һәрбер кеше үзенең сәламәтлеген кайгыртып һәм инде үзен генә түгел, якын тирәдәгеләрен дә кайгыртып шушы кагыйдәләрне үтәп бетерсеннәр иде. Чит илдән кайткан 14 кеше медицина күзәтү астында, алар өйләреннән чыгарга тиеш түгелләр. Постановление нигезендә шушы 14 көн буена авыру булмаса да, өйдә самоизоляция вакытында больничный лист ачыла. Симптомнар булган очракта инде табибны чакыртырга тиеш һәм шушы 14 көн эчендә без 10-нчы көнендә тиешле больница тиешле анализларны ала.